аны куллану бик зарур. Математикасыз бер нәрсә дә булмый. Югары уку йортларында математиканың мөһим курслары һәрвакыт кулланыла. Нинди дәрәҗәдә, нинди күләмдә математика, югары математика кулланыла? Ул югары укуның юнәлешенә карый. Нинди фәндә, нинди белгечлеккә анда өйрәтәләр. Менә мин татар элек КХТИда татарча математиканы укыттым бер группада. Анда миңа бәхет татар тәтергә туры килде. Һәм аннан соң Татар милли университетында. Анда Татар милли университетында башта 700 ләп безнең шәкертебез, студентларыбыз бар иде. Алты факультет. Икътисад, филология, тарих археология, медицина җиһазлары, техник технология һәм юридик факультетлар. Алты факультет эшләп килде безнең. Тулы, канлы тормыш белән бардык без анда. Кемнәр генә бездә укымадылар. Рима Ибрагимова икенче белем алды. Фазрахманов Илфат та укып, укып карады. Аннан соң безне ярдәм итү булмагач, беләсез инде аның язмышын безнең Татар милли университетының. Менә төрле факультетта математика төрле күләмдә укытыла. Мәсәлән, филологиядә математика бөтенләй керми программага. Ә юридик факультетта ул бер семестр укытыла. Икътисад, медицина җиһазлары факультетында, техник технологиядә 4 семестр тулы программада укытыла. Һәм ул программалар алдан теркәлеп куя. Нинди фәннәр, нинди дәресләр дә дәресләр укытырга. Иң беренче, ну, математиканы бөтен фәннәрнең ханбикәсе дип атыйлар. Царица всех наук дип әйтәләр математиканы. Ул шулай. Чөнки менә мин КАИда укыта башлаганда югары кафедра математикасында, анда Мангим Шакурович Аминов дигән профессорның лекцияләренә йөри идем өйрәнергә. Мин 22 яшемдә генә укыта башладым югары математиканы. Улай һәрвакыт лекция алдыннан математиканың нинди фән икәнен, аны белергә кирәк, ул ансыз бернинди фән дә үсә алмый. И әйтә иде, математика хәтта балетта да кулланыла дип. Ну, мин математиканы нәрсәдән башлап китим? Әгәр дә тулы 4 семестр буена, 2 ел буена математика укытылса, ул башлана сызыкча алгебра һәм аналитик геометрия элементларына, элементларыннан. Анда иң беренче тема аныклагычлар. Аныклагычлар аларны исәпләү үзе, үзлекләре һәм Крамер кагыйдәсе. Беренче параграф булып икенче, өченче тәртиптәге аныклагычлар тора. Шул аныклагычлар төшенчәсенә килер өчен безгә ике үзгәрешле 1 1 x 1 плюс 1 2 Куллар калтыры нәрсәдер сезнең алдыгызда. А 2 1 x1 плюс А 2 2 x2 тигез 1 2 B2. Менә мондый ике үзгәрешле x1, x2 алар переменные русча, а татарча үзгәрешлеләр дип аталалар. Ике үзгәрешле сызыкча ике ике тигезләмә системасы. Менә шул тигезләмәне без чишкәч, без аныклагычлар төшенчәсенә килеп җитәбез. Ничек моны чишергә? Моны беренче дип саныйк, бу тигезләмәне икенче. Болар сызыкча дип ни өчен атала? Чөнки үзгәрешлеләр беренче дәрәҗәдә. Әгәр дә монда квадрат или өченче дәрәҗәдә булса, ул вакытта бу сызыкча тигезләмәләр булмас иде. Беренче тигезләмәне тапкырлыйк. А2-гә, А2 2-гә, икенчене тапкырлыйк. Минус А1 2-гә. Аннан соң кушабыз да, аны кушкач x, x икенчеләр бетерешәләр. И без беренче x1 үзгәрешлене таба алабыз. Аның ваклаучысында менә бу знаменатель дип атала. А1 1 А2 2 минус А2 1 А1 2. Бу ваклаучы, а санаучыда була Б1 А2 2 2 минус А1 2 Б2. Менә шулай чишелә. Ә, бу тигезләмәнең x1 урынына менә бу кыйммәтне куйсак, x2-не таба алабыз. x2 тигез була. Ваклаучысы шул ук А1 1 А2 2 минус А2 1 А1 2. А нидә санаучысында числительдә була. А1 1 Б2 минус А2 1 Б1. Менә болай була. Менә бу аны инде хәзер мин тик яздым, аны язарга күбрәк кирәк. Вакыт юк бит аны җентекләп язарга. Менә бу санаучы, числитель. Санаучы, а знаменатель русча әйтәләр, ваклаучы. Менә монда инде татар терминнарының ничек тәңгәл килгәненә без сөйләгән математик мәсьәләләр турында. Санаучы, димәк, санап алабыз, ваклаучы, ваклыйбыз. Русча инде була знаменатель, числитель.